Яңа 2021 елны башлап, миннән сиңа сәлам тапшыруы эфирга чыга. Һәм беренче килгән котлау хатын рәхәтләнеп укып китәм. 1 гыйнвар безнең гаилә өчен бик кадерле, бик мөһим бәйрәм. Нәкъ бу көнне 80 ел элек дөньяга безнең иң кадерле, газиз, яраткан, сөекле кешебез, үрнәккә куярлык әтиебез, бабабыз Ягудин Рушан Идят улы туган. Дип язганнар безнең тапшыруга кызыгыз Гөлнара, улларыгыз Наил, Рафаил, киленнәрегез Светлана, Фирүзә, оныкларыгыз Руслан, Карина, Илгиз, Илнур, Сафина, Айдар, Тимур, оныкчагыз Алан. 1941 елның 1 гыйнварында ул Яңа Зимница авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Әткәебезнең бала чагы сугыш еллары һәм сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Ул еллардагы балаларның бала чагы билгеле кыска була. Чөнки бик тиз һәммәсе дә үз гаиләсенә ярдәм итәр өчен олыгаерга мәҗбүр булалар. Шуңа безнең әтиебез дә үзенең өлкән абыйсы белән утын да кисеп, урманнан пешән дә чабып, кырдан саламын да алып кайтып, мәктәптә дә укырга өлгерергә тырышкан. Мәктәпне тәмамлап колхозда хезмәт итәргә дә өлгерә. Шуннан соң армия сафларына алына ул. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайткач, балачак хыялын, укытучы булырга теләген чынга ашырыр өчен Ульяновск дәүләт педагогия институтына укырга керергә юл ала. Һәм киләчәктә бар гомерен балалар тәрбияләүгә, белем бирүгә багышлый. Яшь белгеч күп еллар Яңа Зеленая авылы мәктәбендә директор вазифасын үти. Колхозда парторгта була. Аннары туган авылы Яңа Зимницага кайтып, мәктәптә хезмәтен дәвам итә. Иске Кулатка профтехучилищесында да ул белем бирергә балаларга өлгерә. Улыгайгач гарәп графикасын, Коръән уку ысулларын укытуны дәвам итә. Ул бер генә көндә бүген дә тик торганы юк дияргә кирәк. Әле һаман да үзе дә укый, башкаларга да белем бирә. Бүгенге көндә ул актив килеш беренче укучылары белән җылы аралашып, укытучы булып эшләгән авыр һәм шул ук вакытта матур көннәрендә искә ала. Аның иң күркәм гомер мизгеле 1965 елның яз аенда була дип гомер буе сөйли ул. Чөнки нәкъ бу вакытта ул үз язмышын инде күптәннән яратып килгән газизәниебез Сания Адылгәрәй кызы белән бәйли. Авыл укытучысы булып эшләгән яшь кыз аңа бала чактан угышый. Шуңа мәхәббәт дигән хис аларның 56 елга якын дәвам итте. Яз башында шытып чыккан матур бер гөл кебек үсте гаиләләре. Алар гомер буе кулга-кул тотынып, бар авырлыкларны да җиңеп чыгып, үрнәк гаилә нинди булырга тиеш икәнен бар райондашларыбызга да күрсәттеләр дияргә кирәк. Безнең өчен алар олы өлге булдылар. Аларны һәммәсе дә кеше буларак, укытучылар буларак, хезмәттәшләр буларак та яратып хөрмәт иттеләр. Бүгенге көндә Ягудиннар гаиләсе инде олы бер гаиләгә әверелде. 3 балаларыннан алар онук, хәтта бер онукча да күрделәр дияргә кирәк. Әтиәниебез бар көчләрен, бөтен гомерләрен безгә, балаларга багышлап, укытырга да, тормышка басарга да ярдәм иттеләр. Без гомер буе аларның ярдәме белән яшәдек тә, яшибез дә. Бүген дә без хәер-фатихадан башка эш башламыйбыз. Кызганыч, әтиебез үз гомер бәйрәмен ялгыз каршылый. Аның пар канаты, газизәниебез мәңгелеккә китеп барды. Барча кардәшләргә, райондашларга, дусларга, танышларга, әниебезне соңгы юлга озатырга ярдәм итүчеләргә дә зур рәхмәтләр укыйбыз. Олы әҗер саваплардан булып язылсын иде. Әниебез җитми. Ләкин әтиебезнең көчле рухы һәм янәшәсендә безне тоеп яшәве аңа алга атларга ярдәм итә. Әтинең тагын бер мәхәббәте турында сөйләп китәр идек. Әйе, мәхәббәте. Башкача аны атап та булмый. Ул гомере буе сәхнәгә, иҗатка гашыйк кеше. Үзенең беренче сыйныфта сәхнәдә укып чыккан шигыреннән алып ук, ул гомерлеккә сәхнәгә, тамашачыга гашыйк була. Үз мәхәббәтен ул район күләмендә, өлкә, хәтта Татарстан Республикасында да үткәрелгән чараларда катнашып, концертларда тормыш буйлап әйдәп бара. Аның халык театрында башкарган рольләре да күп.
Folklor төркеме белән күп фестивальләрдә катнашты ул. Раббым, әле озак еллар шушылай дәртле килеш сәхнә яратып, халык яратып яшәргә аңа язсын иде. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй, артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калган анда. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 80 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Әтиебез район халкында олы ихтирамга казанган шәхес. Абруйлы мәчет карты, мәдрәсә мөгаллиме. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 80 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 80 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта барып җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Көннәр сайын синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле гомер азагына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Рушан Идиятович, олы юбилейгыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Җитәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга. Якты йөзе, җылы сүзе белән яшәүгә дәрт биреп торганга. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт